Электрон почтабызга килгән алдагы котлау сәламендә барлап китәм. Николаевка районы Зур Ширекле авылында гомер итүче Рәшидә Насибулла кызы Муракаеваның 24 гыйнвар көнендә 60 яшьлек күркәм юбилее. Кадерләнибез, яраткан әбиебез, сөекле карт әбиебез. Җир йөзендә безнең өчен синнән дә якын, рәхимле, мәхәббәтле, олы җанлы кеше юк. Әниебез, син дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, күңелнең сафлыгын, намусның паклыгын аңларга өйрәтүче, күкрәк сөте белән иман иңдерүче. Без авырап ятканда күкрәгеңә кысып, балам диеп, шын күңелдән борчылучы. Әтиебездән 24 яшендә тол калып, безне 2 балаңны кадерләп үстереп, укытып, олы тормышка аяк бастырдың. Үзеңнең тормыш юлыңда авырлыкларны да, шатлык кайгыларны да, югалтуларны да күп күрдең. Әмма сынмадың, сыгылмадың. Безгә, оныкларыңа мәрхәмәтле, үрнәк булдың. Киң күңелең, кылган дугаларың өчен Аллаһның мең рәхмәте яусын сиңа. Озын гомер, саулык, күңелеңдәге җан җылыңның нуры сүнми, сүрелмичә, без балаларыңа яшәеш чыганагы булып торуыңны телибез. Аллаһ Тәгалә сине үзенең рәхмәтеннән һәм мәрхәмәтеннән бер кайчан да ташламасын. Син булганга без бәхетле, синең белән якты көнебез. Безнең белән син дә бәхетле бул. Сиңа озын гомер телибез. Шатлык куанычлар юлдаш булсын, әни. Кайгы хәсрәт ишек какмасын. Ходай сине барыбыз өчен дә күз карасы кебек сакласын. Гомер көзең уңыш җыя, дөнья синнән аклана. Тик син булган өчен генә гаилә учагы саклана. Якыннарың хөрмәтеннән имин булсын гомерең. Сәламәт бул, бәхетле, кояшлы булсын һәр көнең. Авыр чакта сиңа таянабыз. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Гөрләп үтсен синең гомерең, елларыңа гөлләр сибелсен. Туар таңнар сиңа бары бәхет, бары шатлык кына китерсен. Иң изге теләкләр белән кызларың Әлфия, Алиса, киявләрең Хамид, Рамил, оныкларың Үмәр, Эльмира, Рамил, Абдулмалик, Абдулхамид, Абдулрахим, оныкчаларың Камилә һәм Сафия. Хөрмәтле Рәшидә Насибулловна, олы 70 яшьлек юбилеегыз мубарак булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Беләм инде төрле чаклар була, сынаулар түгел җиңелдән. Эз калдырып йөрәк түрләрендә, төрле хәлләр китә күңелдән. Һәрбер көнең бәйрәм булсын, әни, син лаеклы кадер хөрмәткә. Шатлыкларга күмелеп, безнең белән яшә, әни, яшә рәхәттә. Шатлыкларга күмелеп, безнең белән яшә, әни, яшә рәхәттә. Тормышыбыз матур булсын диеп, тырышасың, көчең куясың. Изгелекләр дигән олы хисләр йөрәгеңә ничек сыясың. Һәрбер көнең бәйрәм булсын, әни, син лаеклы кадер хөрмәткә. Шатлыкларга күмелеп, безнең белән яшә, әни, яшә рәхәттә.
şadlıklarga kömülüp bizning bilen yaşayani yaşa rahatda. Günü boyu tilek tilesen de bitmez indi, bitmez eytilip. Yılmayın nazlı paraşından Kıyaş nuru tıra bürkülüp. Her bir günün bayram bulsun ey, sen layıklı kadir hürmetke. Şadlıklarga kömülüp bizning bilen yaşayani yaşa rahatda. Şadlıklarga kömülüp bizning bilen yaşayani yaşa rahatda. Yaşayani yaşa rahatda.